Реакция. Димдимыч, нишлисің? Нолик, қыма шаулама. Ей, Димді, нәрсе бұ? Дәшмей тұр, бұзасың, Нолик. Нолик, нишлеттің инде? Менмі? Сен бит, құманшалап ердің. Мен білмедім бит. Мен ярты сағат түсіп отырдым. Сен келдің де жемірдің. Димдимыч, шығар әлі мені. Димдимыч, сен солай ма? Нолик, сен анда шақыдың ма? Мен. Сен анда нешіклеттің? Сенің не ішің бар? Ниек тупасланасың? Тупасланасың келе. Шулай ма? Олайса отыр шунда. Отыр анда. Гүрбиен. Симка, міскінкейім, бәрілдің ме? Бәрілдім. Ауыртамы? Кетелі мұндан шпуля, юрейсі қаман шу-шу келіп. Нәрсе болды сиңа? Нолик ашуны шығарды. Сен аның ашуын менен аласың мы? Ғафу ет шпуля. Нолик қойдасың қазір? Тігінде. Әйді, кеттік оның янына. Нолик, бұл мен шпуля. Сөріп, сен неге Симканың ашуын шығардың? Шынки мені Димдимыч үпкелетті. Аңлашылды. Шылбырлы реакция. Несі? Бүкәнні яндырып жіберу бик ауыр. Башта шырпыны жеңел генә қабызып, анар шырпыдан йомышқаны, йомышқадан бұтақны, бұтақтан бүкәнні дә яндырып жібәргә була. Күрдегезме? Ут ялқыны көшәйгәннән көшәгә бара. Бу гадәти шылбырлы реакция. Ут белән бик сак булыгыз. Кичкенә шырпы яки сүнеп бетмәгән күмер зур бәләгә китерә ала. Хәтта урманның да янып китүе мөмкин. Бу шулай ук шылбырлы реакция дип атала. Шылбырлы реакцияның ни кандашы бар? Ник булмасын? Димдимыч сине үпкәләтте. Син Симканы, ул миңа тупас дәште. Шылбырлы реакция барлыкка килде. Начар кәефтә урмандагы янгын кебек бик тиз таралды. Гафу ит мине, Симка. Ярар инде. Беләсезме? Шылбырлы реакцияны икенче юнәлештә дә җибәреп була. Нинди дә? Кәефне бозу түгел, яхшырту юнәлешендә. Ничек итеп? Бер-беребезгә елмаеп, яхшы сүзләр генә әйтергә кирәк. Әйдәгез, Димдимычның кәефен күтәрәбез. Мин нишләргә кирәген беләм. Бу доминоны күтәрергә булышыгыз әле миңа. Бүтін әйбердә атомнардан тора. Атомнар шундый кечкенә, аларны хәтта микроскоп аша да күреп булмый. Атом таркалганда кечкенә генә шартлау килеп чыга. Бу шартлаудан күрше атомнар да шартларга мөмкин. Алар артыннан бүтәннәре, аннары яңалары. Шулай итеп, шылбырлы реакция барлыкка килә. Бик күп кечкенә шартлаулар бер зур коточкыч шартлауга әйләнә. Дөньяда атом бомбасыннан да хәтәррәк корал юк. Ләкин атом куәтен тыныч максатларда да кулланып була. Аның ярдәмендә атом электр станциялары эшләп, безгә электр һәм кайнар су бирә. Атом бозваткычлары Арктик бозларны ватып, корабларга юл сала. Әзер. Нолик, шакыр. Хәзер без Димдимычка шып-шын шылбырлы реакцияны күрсәтәбез. Килә, урыннарыгызга басыгыз. Нәрсә инде тагын? Охо! Димдимыч, кара! Кызык нәрсә
уйлап чыгаргансыз. Мин алай булдыра алмас идем. Бу бит шып-шын габугады. Шылбырлы реакция! Нәрсә? Шылбырлы реакция! Мультипликацион фильм «Халкыбыз мирасы» студиясында тәрҗемә ителде. Кем нәрсә